Жыйылышта сөз рапска суларын оголоо технологиясы умарталарны оголы мәддәләр тәсиреннән саклау турында да барды. Агу белән күп шөгыльләнәләр. Умарталарга бик күп зыян килә. Җәйбегә тырышып эшлисең, көзгә карыйсың, уже шул теге кортлар бик нәгазәя. Багышларны күп агулыйлар бит. Ана шуларның җитешсен дип. Абзалы хуҗалыгы агрономы Рәшит Нигъмәтуллин үз чыгышында борчак басуларын арттыру хисабына быел хуҗалыкның рапс культурасын үстермәячәген, гербицидлар белән эш итәселәрен дә билгеләп үтте. Мөсиндә бүгенге көндә 358 хуҗалык умартачылык белән шөгыльләнә. Аларда барлыгы 5500 мең баш умарта гаиләсе яши. Умартачылык белән пенсиягә чыккан, 10 елда пенсиягә чыккач, шөгыльләнә башладым. Бай берлеге мине кода алып китте. Кода умартачы, шуңа булыша башладым да, шуннан умарталык белән заниматься итә башладым. Мин теге зур көчле умартачы түгел, бер уңгына умарта тотам. Умарта белән инде күпләп эшләү 90 елдан бирле. 100 умарта тота торган идем, хәзер шул 170 умарта бар буга инде. Рапслар, багышлар шешу үзгәртте бална составын. Олдагы 2 елда бал уңышы аеруча мулдан булды. Быелда хуҗалыклар басуларны агу химикатлар эшкәрткәндә саклык чаралары турында онытмасыннар. Кортларга зыян салмыйча гына эшләрен башкарсыннар иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.